Правда, я не говорю, что мы, мы тоже состарились, нет, мы еще ничего. Но полвека дружбы – это очень много. И дружбы не предательской, а очень доброй. И у нас даже, по-моему, с 2005 или 2006 года есть договор. Но молодой директор что знает этого, но молодой, хотя тоже мы уже знакомы, не, э, а, ну, 5-10 лет, наверное, уже знакомы. Понимаете, какая вещь? Договор, который связывает нас не потому, что это договор, не потому, что это вот что-то такое официальное, а потому что это дружба. Через год, через два к нам приезжает театр Камала, а в Казань едет Малый театр. И это не один десяток лет. Возникло, по-моему, в 2005 году, и вот уже почти 15 лет мы поддерживаем. Это появляются молодые, новые люди. Но с Фаридом мы знакомы давно. Это главный режиссер театра Камала. Хәерле кич, хөрмәтле туганнар, дип әйтер идем. Хәерле кич. Бу менә шуннан берничә еллар алып, 2005-2007 еллардан алып, без ике елга бер мәртәбә киләбез, дулкынланып киләбез һәм, әлбәттә, мин беренче сүзне башлыйм сезгә, хөрмәтле Мәскәүлеләр һәм Мәскәүнең кунаклары, Казаннан кайнар-кайнар сәлам тапшырырга рөхсәт итегез. Кайсыбыз башлый, ә? Наил абый, Наил абый, башлагыз. Ак калфагым төшердем кулдан. Кадерле тамашачылар, бүген менә сез караячак спектакльнең исеме шулай атала. Ак калфагым төшердем кулдан. Әлбәттә, бу сүзләрне ишеткәч, ямьле җыр исегезгә төшкәндер. Әйе, ак калфагым төшердем кулдан, безнең дус-иш белән ил тулган. Дөрестән дә шулай. Безнең милләттәшләребез бөтен дөнья буенча сибелгән. Татарлар кайда гына яшәмиләр. Төркия, Финляндия, Германия, Австралия, Япония, Кытай, хәтта Америкада яшиләр. Хәзер интернет заманы. Дөньяның теләсә кайсы ноктасындагы кемне эзләп табарга, аның белән элемтәгә керергә мөмкин. Ә бит моннан 20-30 еллар элек без бу хакта хыяллана да алмый идек. Һәм, үзегез беләсез, моның сәбәпләре техник чараларның чикле булуында гына түгел иде. Безнең татар театрының беренче исеме Сәйяр булган бит, әйме? Тукай биргән исем, күчеп йөри торган йолдызлык ул мәгънәсендә. Шуңа күрә гастрольдә йөргәнгә күрә Без менә шушы беренче исемебезгә лаек булып, гомер буе театр үзенең 113 нче сезонын инде башлап җибәрде. Ул бөтен җирдә татарларында гастрольдә күчеп йөри. Гастрольләр менә миңа, значит, вот бу калфагым бик ошады. Бик менә инде русчалап әйтсәк, теге актуальный тема дип әйтәбез инде. Бу көн кадагындагы, значит, вот мәсьәлә безнең инде әзрәк, значит, вот соңгарак та калынган дип әйтәсем килә. Бер Ун-унбиш ел элек, значит, элегрәк булса да, бу вакыйгаларны шушылай сәхнәләштерү әйбәт булган булыр иде. Менә артистлары да, уйнаучылары да бик яхшы. Гомумән, значит, вот бу яңача эшләнгән, бик актуаль, значит, вот тема, бу татарның бөтен кешесенә дә кагыла торган һәм, значит, вот монда менә теге безне кайсы вакытта бүләләр, мөселманнар, керәшеннәр, фәләннәр, төгәннәр дип, монда, значит, вот Керәшенгә дә, мөселман татарга да, гомумән, бөтенесенә гыйбрәт алырлык, значит, вот шушындый итеп, значит, вот эшләнгән, бик яхшы куелган һәм бик оста уйнаучы артистлар. Монда рәхмәт дип әйтәсем килә минем, значит, баш режиссерга, вот, Фәрит Рәфкатовичка. Гомумән, значит, вот бик яхшы оешкан төстә килгәннәр. Рәхмәт менә Илфир Илшатовичка. Ул безнең, значит, вот инде традицияне дәвам иттерә торган, значит, вот татарның шушы халыкка иң якын булган сәнгать шушы безнең татар, значит, вот Галиәсгар Камал исемендәге театрның менә коллективы бик яхшы уйный, бик яхшы куя. Ул бит инде җыр сәнгате дә бар, башка төрле сәнгать тә бар. Ә менә безнең бу иң якыны дип әйтәсем килә, менә шушы татар театры. Конечно, они приезжают в два года один раз, это очень мало. Нам бы хотелось, чтобы они приезжали почаще, подольше. Э, мы с ожиданием ждем, значит, э, нынешний репертуар, он особенный. Нынче они привезли нам очень глубинные смысловые спектакли, много премьерных спектаклей, новых э, актеров. Мы с, ней с удовольствием посетим все дни значит, гастролей, все спектакли с удовольствием посмотрим. Кыз туганы Регина Хәбиб тә катнаша. Регина иптәш, бәлки сез дә берәр сүз әйтерсез? Театр озак вакытлар Мәскәүдә булмый торды. 57 нче елны яңадан килә башладылар, беренче гастрольләре булды. Ул гастрольләр бик матур үтте, халык бик тансыклаган иде. Чөнки Мәскәүнең үз театры 34 нче елны юкка чыккан иде. Аннан соң Мәскәүгә килеп йөрде 2 ел рәттән Мәҗитов Әсхәт абый җитәкләгән эшче театры, Казан эшче татар эшче театры. Шуннан соң аерым гастрольләр булгалады. Шуннан соң халык бик тансыклаган иде. Рус театрына йөриләр, ниләр. Хәтта беренче беренче менә гастрольләр яңадан аякка баскач, халык хайран калды. Карагыз, безнең театрыбыз нинди дип, горурлык белән. Глобально, что 20 век прошелся по судьбам многих народов очень сурово и жестко. И э, многие народы оказались в силу исторических э, обстоятельств и реалий э, разделенными. И то, что спектакль об этом говорит через жанр ток-шоу телевизионного в 80-х годах, когда это впервые стало входить в нашу жизнь, как Фарид Равкатович работает с этим жанром ток-шоу очень умело. Он, используя приемы телевизионного шоу, ставит свой телевизион, драматический спектакль, в котором точно выводит драматургическую и драматическую коллизию развитие отношений героев, которые смотрят друг на друга через экран. А, очень тонкая партитура спектакля, очень точные а, актерские образы, и смотреть это очень интересно. Фарид Равкатович замечательный, выдающийся, гениальный режиссер. Клара ханым, Клара ханым Исмайлова, Хәерле кич, бездә көн булса да. София ханым! Казанда чакта сездә үткәргән кадерле көннәремне һич онытасым юк. Бабаларыбызның туган җиренә, теленә, җырына, гореф-гадәтләренә берничә көнгә генә кайтып килү дә җан яраларын дәвалады сыман. Рәхмәт, София ханым, зәңгәр экраннар аша гына булса да, сезне күрүемә бик шатмын. Хәтерегездәме, без сезне үткән ел Казан артындагы ике авылга Сабан туена алып кайткан идек. Әйе, соклангыч күренешләр иде. Менә шул вакытта безнең операторыбыз шунда бер күренеш төшереп алган булган. Әйдәгез әле хәзер шуңа бергәләшеп күз салыйк. Безнең Мәскәү халкын э, татар театры э, э, килеп гастрольләре белән шатландырып китә. Бу зур бәйрәм. Аларга шуңа күрә артистларга, җитәкчеләренә Татарстанның мәдәният министрлыгына һәм хөкүмәтенә, президентыбызга бик зур рәхмәт шуңа. Менә карагыз, күрәсезме, безнең Мәскәү татарлары, төрле яктан килгән татарлар театрны тутырып, ярусларны тутырып, русча, рус тамашачылар бит театр уйнаганда яруслар буш була бит. Безнең татар тамашачы тутыра, театр гөрелдәп, рәхәтләнеп торып каршы алалар, шатланалар. Без дә рәхәтләнеп торып киләбез. Бик шатбыз Мәскәүгә килүгә. И безне рәхәтләнеп торып, матур итеп каршы алалар. Мәскәүгә килүне бик яратабыз. Һәм менә әле тамашачылар арасында да сизелә шушы ук бик яхшы кәеф, күтәренке рух. Алар көтеп торалар безне, алар бик сагынып торалар, яраталар театрны. Татар халкы ул гомумән бик театрны сөя торган халык. Һәм безнең артистларыбыз да, менә студентлар да киләләр, беренче тапкыр килүче яшь артистлар да бар. Аларда да бер Горурлык хисе, Мәскәү, Мәскәүнең кече театры, шуның сәхнәсендә уйнау, ул бик зур дәрәҗә. Ул горурлык, ул безгә дә һәм безнең монда яшәгән татарларыбызга да дәрәҗә ул. Менә нинди җирдә уйный безнең Камал театры дип. Кешене дәүләтен басып алып юкка чыгарырга була. Ә монда инде бөтен милләтне юкка чыгару турында бара. Шуңа күрә безгә инде ничек булса да шушы әйберне чын күңелдән аңларга кирәк. Без аңламый, халык аңламый бит әле. Ул менә шулай өйрәнгән, шулай барачак дип уйлый. Ә ничек каршы торырга шушы сәясәткә? Ничек аны үзләштерергә, ничек аны күтәреп чыгарга, ничек аны тәкъдим итәргә? Шуңа күрә беренче кирәк аңлатырга. Тел беткәч, милләт бетә. Милләт беткәч, син нинди халык булсаң да, Россиядә урысмы син, Кытай кешесеме барыбер ул. Монда инде милләтен югалткан халыкка нинди метро, нинди йортлар, нинди ниләр, алар берсе дә үскән көчле тәэсир итмиләр. Милләте булганда гына кеше ул үзенең метросы белән, йортлары белән, Казаны белән горурлана. Ә инде аңарда шушы горурлык булмагач, ул аны любой шәһәр кебек кабул итә. Э, чыннан да э, Советлар Союзыннан киткәч, икенче э, илгә, мәсәлән, монда калган кешеләр әйтәләр, сатлык җан дип әйтәләр. Һәм инде киткән кешеләр алар тик томалдан китмиләр. Чыннан да тормышта авыр хәлдә сугыштан соң, э, репрессия вакытларыннан э, киткән татарлар да була, алар э, җиңел тормыштан китмиләр. Һәм инде миңа калса, бу спектакль Илдар Юзеев авторы нәрсә әйтмәкче була, чыннан да күпме вакыт үтсә дә, үтсә дә, без татарлар кайсы илдә яшәсәк тә, Берләшергә тиешбез һәм инде аралашырга тиешбез, бердәм булырга тиешбез. Спектакль бик яхшы. Артистлар бик матур, яхшы уйныйлар. Тема бик интересный. Темасы. Познерның оригиналына мин баккан идем. Совет заманда кешеләр сөйләшкән иделәр. Нью-Йорк, Нью-Йорк, Москвамы? Нью-Йорк, Нью-Йорк һәм Москва сөйләшкәннәр кешеләр. Хәзер без багабыз ничек татар кешеләр Татарстаннан, Казаннан сөйләшәләр татарлар белән Сан-Францискодан. Спектакль бик интересный. Миңа ошый. Наш штаб Татар Москвы имеет особое отношение к театральной деятельности Камала. Мы им очень благодарны, так как они по нашей просьбе устраивают встречи с нашими ветеранами татарского движения Москвы. По нашей просьбе они откликаются и э, устраивают, приезжают к нам на встречи с татарскими активистами молодежи. Проблемаларны монда әйтелгәнен әйтәм бит инде. Моны, значит, инде бераз, значит, вот соңга да калынган дип мин зрәк әйтмәдем бит. Моннан бер 20 ел булган булса да дип проблемалар монда әйтелгән. Ну, значит, вот ул проблемаларны җайлап-җайлап менә беренче мәртәбә куелышы бит әле күренеше. Моны проблема бер көндә генә хәл ителми инде. Бу бик зур бурыч барыбызга да кагыла. Халкыбыз әгәр бик кызыксынса, Эшкуарларыбыз ярдәм итсә, аларның бурычлары бу, ярдәм итсәләр, театр ныгыячак. Чөнки Мәскәү театры әгәр ябылмаган булса, ул зур дәрәҗәгә җиткән булыр иде Айдарский башлап җибәргән театр. Ләкин насыйп булмады. Татар, Мәскәү татар хәрәкәте мин шулай бәяләр идем. Үзешчәнлектән, үзешчәнлектән. кәсепчәнлеккә, то есть профессиональ, профессиональлектан кире үзешчәнлеккә кайтты безнең хәрәкәт. Булса, әлбәттә, Мәскәү халкы хуплар иде.